Рәхмәт әйтү һәр кешегә бәхет китерә. Айны кояш җылыткандай җанны эретә. Иң соры көнне дә, иң бәхетле кеше кебек елмаеп уяныгыз да, булганына шөкер итеп, рәхмәтле булып, ягымлы карашыгыз белән дөньяны ямьләндерергә ашыгыгыз. Мин Зөлфия Шамсуарова түгәрәк бәхет тапшыруында сезне кайнар сәламлим. Мәйдан телеканалында бүген дә күңелләрне эретердәй рәхмәт сүзләре яңгыраячак. Шушы көннәрдә илебез авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәре көнен билгеләп үтте. Сезнең җиргә карата хуҗаларча җаваплы мөнәсәбәтегез мул уңышка ирешергә зур этәргеч булып тора. Сез тынгысыз һәм фидакар хезмәтегез белән халык ихтирамын яулаучы кешеләр. Мәйдан телеканалы сезне кайнар котлый. Тырыш хезмәтегез өчен без сезгә олуг рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм әлбәттә бу атнада туган көннәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызга да мөлдерәмә тулы бәхетләр телибез. Başkalarga күздә салмыйм сине күргәннән бирле. Халма агачлары, сайрый сандук агачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Халма агачлары, сайрый сандук агачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Alma bitul tügerek, şul tügerek işlerinde yeşik dostlar birgeler. Halma ağaçları, sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Halma ağaçları, sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Birisini bişke bülerlik, dostlar bulsa şunday bulsun senin işin ölerlik. Halma ağaçları, sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Halma ağaçları, şol sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Dostlarım sizning bilen şat benim köngüllerim, tağda şulay şatlık bilen ütseydi ömürlerim. Halma ağaçları, sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Halma ağaçları, sayri sanduk ağaçları, sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Якты гамәлләре, иң матур теләкләре аша тәбрикләүләрен җиткерәләр хөрмәтле тамашачыларыбыз. Пенза өлкәсенең Неверкино районы Мазарлы авылында яшәүче әниебез Бахитова Мәстура Кашаф кызының 10 октябрьдә 80 яшьлек юбилее булып узды. Шушы ямьле бәйрәменә багышлап аңа рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Әниебез сугыш чоры баласы, ишле гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Тик тату гына матур яшәп ятканда кайгы ишек кага. Әниләре 7 баласын ятим калдырып бакыйлыкка күчә. Гаиләдә иң улы бала булганлыктан 12 яшьлек әниебез Мәстурага бик күп авырлыклар кичерергә туры килә. Үсеп буйга җиткәч, авылның Раиф исемле егет белән тормыш кырып җибәрәләр.
Чөнки зәңгәр күзле чибәр уңган бу кызга егет күптәннән күз атып йөргән була. Тату матур гаиләдә без 4 бала дөньяга килгәнбез. Әти-әниебез безне үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырдылар. Әниебез бөтен яктан да зур үрнәк булырлык, ягымлы, сабыр, киң күңелле кеше. Тик әниебезгә тормышның ачысын да, төшесен дә татырга насип булган күрәсен. Әтиебез вафатыннан соң бала хәсрәтен күреп, бердән-бер улын да җир куенына салырга туры килде аңа. Искә алуыбыз дуга булып ирешсен. Шөкер, әниебез олы яшьтә булуына карамастан гыйбадәт кыла, һәр вакыт дугада. Изге Рамазан аенда тәравих намазында башкара. Безнең Бахитовлар гаиләсе гомумән борынгыдан ук Коръән Кәримне сөеп яшәгәннәр. Хәзерге вакытта әниебез йорттагы килене белән гомер кичерәләр. Инде 40 еллап бер-берсенә терәк булып, матур гына яшиләр. Киленебез мәрхәмәтле, игелекле, ярдәмчел, олы җанлы. Һәр вакыт өй тулы кунак, табын тулы сый-хөрмәт. Сөекле әниебез, син булмасаң без дә булмас идек. Син тумасаң без дә тумас идек. Гомереңдә авыр көннәр дә аз булмады. Сынмадың, сыгылмадың, югалмадың. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, иреңә, балаларыңа, оныкларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа, һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Сиңа тазалык, исәнлек, саулык телибез. Сине яратып, кызларың, кияүләрең, киленең, барлык оныкларың диелгән әлеге тәбрикләүдә. Мәйдан телеканалыннан олуг юбилейгыз белән котлауларны кабул итеп алыгыз. Әлеге мизгелдә барлык эш мәшәкатьләреннән туктап, җыр тыңларга тәкъдим итәбез. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырманы. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни,
Саба районы Килдебек авылында яшәүче иң кадерле кешеләренә юллап язганнар безгә. Күптән түгел кадерле әниебез Халиуллина Хания Хуҗа Әхмәт кызы белән хөрмәтле әтиебез Халиуллин Габдулла Халиулла улының 65 яшьлек юбилейлары булып узды. Әти-әниләребез икесе дә табигатьнең иң матур вакыты, мул уңыш җыя торган алтын көз көннәрендә туганнар. Әтиебез сентябрьнең ахырында туса, әниебез 12 октябрьдә дөньяга аваз салган. Әти-әниебез һәр вакыт мәрхәмәтле, ярдәмчел, сабыр хылыклы булдылар. Безгә балаларыбызны тәрбияләргә дә ярдәм кулы сузарга тырыштылар. Гаиләбез һәр вакыт тату, бердәм булды. Кайгы хәсрәт килгәндә дә бирешмәделәр, сынмадылар. Аллага шөкер, әлегә кадәр бер-берсен хөрмәт итеп гомер кичерәләр. Әти-әни, сезне чын күңелдән бәйрәмегез белән котлап, сезгә аяз күк йөзе, шымырт чәчкәседәй ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчелсез, киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып калыгыз. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итегез. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп яшәргә язсын. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып, өйгә кайтып кергәч, каршы алу өчен әти-әни бар. Әти булган йортның бәхете зур, әни анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Иң изге теләкләр белән барлык балаларыгыз, кияүгез Ринат, оныкларыгыз, кода-кодагыйларыгыз исеменнән киленегез Лилия. Мәйдан телеканалыннан якты теләкләрне кабул итеп алыгыз. Әлбәттә, бер генә бәйрәмдә җырсыз узмый. Бүген сезнең хөрмәткә сайланган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Тормыш киені тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киені тәгізедә. Шайпалмады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Түгелмәсен бар чиләкләр, түгелгән тулып булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек өебез җылып булмас. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти
güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, bir seni Huday jellemey. İyi güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Müldirreme şilekleri, elli par yürekleri, endi yanında endi var, endi yanında endi. Якын кешеңнең рәхмәт сүзләрен ишетү кадерле мизгел. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, олы рәхмәт сүзләре белән тулы матур хатларыгызны сез дә җибәрә аласыз. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруыны котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Тормыш җырыгыз аһәңле, гомерле булсын дигән теләктә мин Зөлфия Шәмсуарова сезнең белән саубуллашам. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син
dostlarың yanыңda тең барың Антыла бүкінні дүнияның бар зары Табында достарың yanыңда тең барың Антыла бүкінні дүнияның бар зары Туған күніңде сені йылмайып күлгені Туған күн келе ол йылға тек біргені Туған күніңде сені йылмайып күлгені Туған күн келе ол йылға тек біргені Гомерләр уза дип